Әткәйемнең үлгән көне бүген. Нигә әле кояш йылмая? Аның гына ахыры кайгысы юк, йылмаерга килгәч дөньяга. Йылмая шул. Көндә иртүк торып бар дөньяга сибә нурларын. Тик кайгысы булган бәндәләргә көнен өйдә, төнен яның. Менә бүген тиле кеше төсле кояш белән кайтам сөйләшеп. Әйтерсеңле газиз әткәйемнең изге җанын китергәндәшеп. Әткәйеңә охшагансың диләр. Кайнарлыгың, холкың, барлыгың. Рәхмәт әткәй. Әлдә дөнья ямен аңлый торган күңел калдырдың. Каударланып, ярсып кайтып киләм. Әткәй җаны шулай ярсыта. Йөрәгемдә тибә әткәй каны, әткәй җаны назлы яз сыман. Гомер бакый, нәсел дәвам итә. Яра алыштыра яраны. Миннән соң да калсын юксынучы. Әткәйемнең мин бер дәвамы. Әткәйемнең үлгән көне бүген. Нигә әле кояш йылмая? Юатадыр төсле, бик кайгырма. Кайгыларсыз тормыш юк бала. Күктә шул ук кояш йылмая.